магик кішке ябылған іш сұрау. Демәк, біздің тұрмыш ішкі дүниябызның шағылышы дедік. Біз ауырту әрнулеріні қабыл етмейбіз. Біз жеңулерімізні қабыл етмейбіз. Ғұмымен, өзімізге ұқшамай тұрған бір генә хәл вақиғаны да қабыл етмейбіз. Һәм шул рәвешле оларны хәл итү мөмкинлегеннән баш тартабыз. Шынлыкта тормыш гүзәл һәм гаҗәеп бит ул. Безнең тормыш итү кануннары эчке дөньябызны ачык күрсәтә. Уй һәм хисләребезгә анализ ясап карасак, блокларны бик җиңел танырга була. Уй һәм хисләрнең билгеле бер вакыйганы тарту кешенә ия булуын исегезгә төшерәм. Сезнең белән булган теге яки бу хәл вакыйгага карата нинди дә булса уй яки хис туган икән, демәк, кайсыдыр блок эчке аңнан өскә калыккан дигән сүз. Аның өстендә эшләргә кирәк. Чөнки ул хәл итүне көтә, өлгергән. Ничек? Без моңа эчке көчкә ия булу ысулын тикшергәндә айрым тукталырбыз. Ә хәзер хәл вакыйгага карата сораулар бирү ысулын тикшерәбез. Сез үзегезгә бирергә тиешле сорауларның беренчесе ни өчен? Ни өчен минем белән мондый хәл килеп чыкты? Бу хәл вакыйга миңа нәрсә әйтергә тели? Әйдәгез, мисал аша карап карыйк. Әйтик, һаманда бер төрле хәл вакыйга кабатлана ди. Эштә, өйдә минем белән дурфакланалар. Фикеремә кулак салмыйлар. Үзебезгә сорау бирәбез. Ни өчен? Чөнки хуҗа, ир, хатын шундый. Алар бер кайчанда бер кемне дә тыңлап тормый. Ни өчен алар сез әйткәнгә кулак салмый? Чөнки мин фикеремне ишеттерә алмыйм. Аларга нәрсә кирәген аңлата алмыйм. Ни өчен? Белмим. Бу җавап түгел. Ни өчен? Шулай килеп чыга инде. Кешенең кайсыдыр бер өлеше сорауга турыдан-туры җавап бирүдән каша. Ни өчен? Белмим. Тиренгә үк күз салыгыз да, үз-үзегезне алдамый гына җавап бирегез. Кеше уйга кала. Менә шунда үз-үзең белән хәрәмләшми генә анализ башлана. Мөгаен мин йомшактыр. Ни өчен? Беренчедән, белмим. Икенчедән, мөгаен мин үземә нәрсә кирәген ачыктан-ачык әйтергә куркамдыр. Монда инде сорауларны туктатырга да мөмкин. Беренче чиракта кеше үз эчендәге диварга кагылып алды. Ул аны тоя, ләкин әле тәгаен генә тасвирлап бирә алмый. Бу да нәтиҗә. Сез тояна торган багананы тойдыгыз бит. Һәм моның белән алга таба эшләргә кирәк. Алга таба үз-үзеңә сораулар биреп, сез эчке аңыгызны актарып ташларга һәм сезне кызыксындырган блокны өскә тартып чыгарырга мөмкинсез. Икенче чиракта кеше тәгаен куркуын әйтеп салды. Ул үзе һәм үз кирәге турында ачыктан-ачык әйтергә курка икән. Куркуның йөзе билгеле булды. Нинди дә булса куркуга аң яктылыгы төшә башлауга, ул инде эреп тарала башлый. Иң мөһиме моны күрергә һәм билгеләргә. Куркулар белән эшләү усуллары бик күп. Шуларның берсе куркуны якасыннан алу, ягъни аңа туп-туры бару. Һәр мизгелдә аны кыбырсып тору.
ихтияр кеше зур булган кешеләр шулай эшли. Минем ихтияр көчем бәләкәй дип, үзегезгә түбән бәя бирергә ашыкмагыз. Көчле ихтиярлы кешеләрнең тормыштагы проблемалары сезнекеннән бәләкәйрәк тә, җиңелрәк тә түгел. Кагыйдә буларак, алар тыштан гына күренә. Ә гаиләдәге үзара мөнәсәбәтләре камиллектән ерак. Икенче ысул. Бер-берсенә охшаш, хәл вакыйгаларга юлыккан сайын, куркуыгызны күрегез, туйыгыз. Ничек итеп? Сез моны бик яхшы беләсез. Бары тик туйыгыз. Һәм үзегездә җибәрегез, ышкындырыгыз. Куркуыгызга өскә калкып, сездән китәргә мөмкинлек бирегез. Акрын-акрын курку кичерәчәк, ә сез үзегезне кыюрак тотачаксыз. Ләкин ул хәл вакыйгадан качмагыз. Ахырга кадәр түзәргә тырышыгыз. Яки түзә алган кадәр куркуыгызга каршы барыгыз. Әгәр качасыз икән, ничек итеп качуыгызны күрегез. Теләсә кайсы хәл вакыйгага карата сезнең ачкыч шушы булыр. Нәрсә эшләсәгез дә, сез үзегез анда аңлы рәвештә катнашыгыз. Әгәр качасыз икән, ничек итеп качуыгызны күреп торыгыз. Әгәр алдашасыз икән, алдашуыгызны күрегез. Әгәр сез үзегезне берәр төрле вакыйгада уңайсыз хәл итәсез икән, аны да күрегез. Мондый хәл вакыйгаларда кеше аклана башлый, яисә үз эченә йомыла. Үзең белән була торган хәлләрне күрмәскә тырышу безнең өчен иң мәкерле тозак. Дөреслекнең күзенә туры карамыйча торып, тормышыбыз үзгәрмәячәк. Без сихерле, шын мәгънәсендә сихерле буҗра эчендә әйләнүебезне дәвам иттерәчәкбез. Үзегез белән була торган хәлләргә игътибар итегез. Һәм күпмедер вакыттан соң сез инде нәтиҗәләрендә күрерсез. Сез үзгәрә башлаячаксыз, көчлерәк була барачаксыз. Сез ялганнан, хыянәттән һәм кешеләрдә була торган башка тискәре сыйфатлардан куркасызмы? Ышанасызмы, юкмы? Әмма моның бер куркынышы да юк. Һәм ул әхлаксызлык та түгел. Сез бу сыйфатларны балачак еллары дәвамында тышкы дөнья басымыннан саклану, бу дөньядан үзегез теләгәнне алу өчен формалаштыргансыз. Бала вакытта һәр кайсыбызга өлкәннәр дөньясыннан нидер алу яки җәзасыз калу өчен ялганларга туры килә. Өлкәннәр безне һәр вакыт контрольдә тота һәм үзләре теләгәнне эшләргә мәҗбүр итә иде. Хәзер сез балаларыгызны контрольдә тотасыз. Минем камил кеше күргәнем юк әле. Гәрчә андый кеше булуына шикләнмим. Бу исә үзебез өстендә бик күп эшләргә тиешлек турында сөйли. Социаль әхлак кешенең тискәре сыйфатларын кире кага. Сез әхлак нормаларына туры килергә тырышасыз. Сез битлекләр киясез. Битлек исә ахыр чиктә үзе ялган. Ләкин тискәре сыйфатларыгызны җәмгыятьтә яшерәм дип, сез аларны үзегездән дә яшерәсез. Чөнки алар уятлы. Шулай итеп, сез бу сыйфатлардан арыну мөмкинлегеннән дә кулак кагасыз. Сез аларны күрми торып, яхшы якка үзгәрмәячәксез һәм тормышыгызны да үзгәртә алмаячаксыз. Сез төрле битлекләр киеп,
Кешеләрне алдый аласыз, әмма үзегезне алдый алмаячаксыз. Үзегезгә битлекләрегезне салып карагыз. Шул вакытта сезнең тормышыгыз үзгәрер. Сезгә башка кашарга туры килмәячәк. Сез иреккә таба юл ачарсыз. Битлекне бер салганнан соң, сез ул битлекне киеп йөрүдән арыуыгызны да аңларсыз. Кешеләрнең сезне түгел, ә битлегезне яратуын күңелегез белән барыбер тоясыз бит. Һәм бу тормышыгызны тагын да катлауландыра. Чөнки сез шын ярату урынына сурагат кына аласыз. Сезнең өчен кайсы мөһим? Кешеләрнең сезне ничек бар шулай яратуымы? Әллә әйләнә-тирәдәге кешеләргә сез нинди сифатларыгыз белән ошыйсыз? Шулай яратуларымы? Бу сорауны кемгә генә бирсәм дә, алар бер авыздан ничек бар шулай яратуларын телибез дип җавап бирде. Димәк, менә шушы табигыйлеккә омтылырга, үз-үзеңнән хыянат итмәскә генә кирәк. Бу үзеңнең гамәлләреңә читтән карарга, күрергә, гаепләмәскә кирәк дигәнне аңлата. Шул чагында гына сез, аха, менә минем нинди сифатым бар икән, белмәгәнмен дә, ярар, моның өстендә эшләрбез диячәксез. Миңа калса, башка юл юк. Тискәре сифатларында яшереп, яки үз-үзеңне алар өчен гаепләп яшәү, бер кайчан да алардан котылу юлына китереп җиткермәячәк. Үз-үзегез өстендә эшләү процессы сездә уртаклашу дигән бик тә кыйммәтле бер холык сыйфатын үстерәчәк. Үзегезнең тискәре якларыгызны күреп, алар өстендә эшли башлагач, ул сыйфатлар артында яшеренгән куркуларыгызны һәм балачакта кичергән үпкә әрнүләрегезне аңларга теләмүләрендә күрерсез, һәм шул чагында сез бу дөньяны, анда яшәүче кешеләрне, аларның йөрәгендәге әрнү үпкәләрне аңларсыз. Һәм сезнең күңелегездә уртаклашу һәм якын кешеңә ярату хисе уяныр. Магик кешкә ия булган сорауның икенчесе, нәрсә буларсың әгәр? Әгәр без ничек бар шулай булырга телибез икән, бу безнең өчен иң универсаль сорау. Әгәр мен кешеләргә үземнең чын йөземне ачсам, нәрсә булыр? Салкын тир бәрдеме? Үз-үзеңне кабул итмәү хисе эшне тырныймы? Эштә курку, селкенеп куйды дигән сүз бу. Бик яхшы. Менә шуның белән эшләргә кирәк тә инде. Аңа өскә калкырга һәм агарга мөмкинлек бирегез. Үзегез качмагыз, карап торыгыз. Кешеләр һәм үз-үзем белән эшләү тәҗрибәсеннән мин бөтен кешеләрнең дә эштән бер төрле булуын аңладым. Зур булмаган аермалар белән генә. Сез ихлас, зыялы һәм көчле булырга телисезме? Үзегезнең тискәре якларыгызны күрегез. Курыкмыйча аларга багыгыз. Бу эшке иреккә таба юл башы. Һәм ул тышкы иреккә дә китерәчәк. Тышта эшке дөнья чагыла. Бу универсаль сорау. Сез аны теләсә кайсы куркуыгыздан котыласыгыз килгән сайын үз-үзегезгә бирә аласыз. Мин нәтиҗәле итеп эшли алмыйм. Кыйрак итеп тотынсам нәрсә булыр? Минем ир-егетләр яки хатын-кызлар белән мөнәсәбәтләр шума гына бармый. Әгәр мин беренче булып сүз башласам, нәрсә булыр? Бу сорау тирәндә яткан куркуларны калкыта, ул аларны хәрәкәткә китерә. Биредә алар сүзләр һәм хисләр булып формалаша. Әгәр беренче тапкырда ук хәрәкәт сизелми икән, бу сорауны икенче көнне яки берничә көннән соң кабатлагыз. Иртәме соңмы тискәре эмоциялар барыбер хәрәкәткә киләчәк. Блокны аң дәрәҗәсенә күтәрү процессы төрле кешедә төрлечә үтә. Кемдер тынып кала. Ул кайдадыр тирәндә әрнү туя.
кемнедер хәтта укшытырга да мөмкин. Кемнеңдер ачуы килә, агрессия белдерә башлый. Бу очракта блокны тышка чыгарганда суак булыгыз. Аның ачуы башка кешеләргә зыян салмасын. Курку һәм блокларга карата безнең реакция төрле, ләкин ничек кенә булмасын, аларны үзебездән ышкындырырга кирәк. Тагын бер киңәш. Курку һәм блокларны берничә тапкыр бүлеп чыгарыгыз. Блокны бер тапкырда гына чыгарып бетү сирәк була. Үз куркуларың эчендә озак вакыт яшәү сәламәтлеккә дә зыян сала. Сез авырып китәргә мөмкин. Шуңа да сак булыгыз һәм исегездә тотыгыз. Үз үзегез өстендә баскыч эшләгез. Кайчак бер блок яртышар ел, хәтта күбрәк тә чыга. Уйлар һәм хәл вакыйгаларга карап, блок өстендә эшләүне яңартырга икәнен төшенергә була. Монда сезне тынычландырып куясым килә. Билгеле бер блок өстендә эшли башлагач, сез аның йогынтысы астыннан чыгасыз. Блокка бәйле хәл вакыйгалар да йомшара төшә. Блок сезгә сабак бирер өчен үзе хәл вакыйганы тудырганда башка хәл иде. Вакыйгаларга игътибарлы булыгыз. Нинди блокның өстә ятуын алар әйтер. Даими рәвештә бу вакыйгадан мин нинди сабак алырга тиеш дигән сорау торырга тиеш. Исегездә тотыгыз. Блоклар без аласы сабаклар алар. Һәм без аны алмый торып, проблема хәл ителмәй. Авыру дәваланмый. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Авырту һәм газаплар теге яки бу күләмдә һәр вакыт булачак. Бары тик билгеле бер дәрәҗәгә җиткәч, сезнең аларга карата мөнәсәбәтегез үзгәрәчәк. Сез аларны танырга өйрәнәчәксез. Бу сезнең авыртуларга программалаштыру түгел, бу факт һәм аның белән килешергә кирәк. Кешедә блоклар тупланган сайын ширләре дә ияреп килә, шулай итеп алар кешегә үзе һәм әйләнә-тирә дөнья турында аңларга тиешле әйберләргә ишара ясый. Блоклардан азат ителгәч, ул авырып китәргә мөмкин, авырмаска да мөмкин, кагыйдә буларак авырмый. Кайчак ул авырының күләгәсе генә була. Блоклардан әкрен котылу җиңелрәк. Хәтта илаһи газаплар дигән махсус төшенчә дә бар. Организмда үзгәрешләр барганда авыртулар барлыкка килә. Куркуларыбыз, блоклар безнең гәүдәбезгә компьютердагы кебек мәгълүмат кебек яздырылган. Шуңа да алардан котылганда да яздырылгандагы кебек үзгәрешләр булмый калмый. Без үзебез өстендә эшләмәсәк, без авыруларга дучар булачакбыз. Чөнки блоклар тән туқмаларына үз тамгасын суга. Теге яки бу шир сыйфатында өскә чыга. Алдагы мисалда бу ачык күренә. Кешенең аурасында блок бар икән, ул урыннан энергия агымы туктала. Әгәр организмның кайсыдыр бер урынына энергия агымы килми икән, ул урынга җитәрлек дәрәҗәдә кан да килми. Ул урындагы күзәнәкләр сәламәт организмдагы кебек итеп яңарып та тормый. Шушы урында тукымалар үзгәреш кичерә башлый, ахыр чиктә бу өлкәдә эшчәнлек дәрәҗәсе кими. Үзгәрешләр тирәнгәрәк үтеп кергән сайын, авыру өскәрәк калка. Кеше үз өстендә эшли башлауга блоклар тарала. Һәм организмның блок яздырылган урыны тернәкләнә башлый. Кайчак ул авыртулар белән уза. Ләкин без аны авырту итеп түгел, терелү итеп кабул итәчәкбез. Магик көчкә ия булган өченче һәм соңгы сорау. Ничек булырга тиеш? Магик көчкә ия булган өченче һәм соңгы сорау безгә шулай ук үз-үзебез белән эшләргә, үз-үзебезне аңларга ярдәм итә. Дөрес, күбрәк безнең инануларыбызны күздә тота. Безнең инанулар булачакта ук формалаша. Алар әти-әниләрдән, мәктәптә ишеткәннәрдән, киң күләм мәгълүмат чаралары һәм башка чыганаклардан җыела. Инануларыбыз күзгә күренмәс җепләр ярдәмендә безнең белән идара итә. Хәтта робот урынына манипуляцияле.
Без теге яки бу вазгыятка ни өчен булай, яки тегеләй кылануыбызны үзебез аңламыйбыз. Без теге яки бу хәл вакыйга эчендә ни рәвешле калуыбызны үзебез төшенмибез. Инануларны ничек көчсезләндерергә? Мисалда карыйк. 3 сорауга хәзер җавап биреп карагыз. Беренче. Әгәр без инануларыбызны әйләнә-тирә дөнья йогынтысында калыпка салганбыз икән, ул чагында безнең чын йөзебез нинди? Икенче. Чынлыкта без нинди? Өченче. Үзебез калганда без нинди? Ничек булырга тиеш дигән сорау турыдан туры безнең куркуларыбыз һәм инануларыбыз каршына куя. Куркуны, инануны көчсезләндерү өчен үзебезгә шушы сорауны бирергә кирәк. Мәсәлән, сез ират һәм сез үзегезгә булай дип әйтәсез. Нәрсә әйткәнегезне үзегез ишетегез. Хатыныгыз өйдә моны эшләргә тиеш, тегене эшләргә тиеш, чөнки ул хатын-кыз һәм ул аның бурычы. Хатын-кызлар теге яки бу вазгыятка үзләрен билгеле бер рәвештә тотарга тиеш. Югарыда әйтелгәннәр ничек булырга тиеш дигән сорауга җавап булды. Хәзер инде шик үз кешенә керә. Чынлапмы? Син чыннан да шулай уйлыйсыңмы? Син шулай булырга тиеш дип уйлыйсыңмы? Әйе. Чөнки безнең җәмгыять шулай корылган. Син бу җәмгыятьне камил дип уйлыйсыңмы? Юк. Ул чагында ни өчен шулай булырга тиеш дип уйлыйсың? Һәм киресенчә, мәсәлән, сез хатын-кыз һәм ничек булырга тиеш дигән сорауга сез ир-ат эшләргә һәм өйгә акча алып кайтырга тиеш дип җавап бирәсез. Чынлап әйтәсезме? Кем әйтте сезгә моны? Ул гаиләне туйдырып торырга тиеш. Ләкин сез көч куллансагыз, бу яхшы тамамланачакмы соң? Юк. Димәк, инануларыгызны үзгәртергә һәм кайчак рольләрне алышуда мутлак. Кемдер кибеткә чыкмаган өчен генә ачуланыша башлыйсыз икән, ничек булырга тиеш дигән сорауга җавап биреп карагыз. Җавабыгызны шик астына алагыз. Сезнең тормыштан бик күп үпкә, ачу һәм агрессия китәчәк. Мәҗбүриләү, көчләү урынына сезнең тормышта ихтияри хезмәттәшлек башланачак. Сез алай итсәм муенга атланырлар дип каршы килә аласыз. Сез башта мин әйткәнчә эшләп карагыз. Һәм шуны исегездә тотыгыз. Уйларыгыз чынбарлыкта да чагыла.